Исәнмесез, эфирда пенжешәмбе көне яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кой бер темалар турында кыскача. Табиблардан пациентларга Чаллыда медицина хезмәткәрләре арасында гриппка каршы вакцинация кампаниясе башланды. Күптән көтелгән ремонт Чаллы мәктәпләрендә туклану блоклары капиталь төзекләндерелде. Табиблардан пациентларга әйләнделәр. Ашыгыч ярдәм хастаханәсе хезмәткәрләре арасында гриппка каршы вакцинациялау кампаниясе башланды. Вакцинация эпидемия сезоны алдыннан медицина хезмәткәрләренең һәм пациентларның сәламәтлеген саклауга юнәлтелгән. Табиблар әйтүенчә, хәзер иммунитетны ныгыту өчен иң яхшы вакыт. Хезмәттәшем Лилия Гатина теманы дәвам итәчәк. Как температура? Не было? Не было. Последние дни? Не было. Вакцинация алдыннан мөмкин булган каршы күрсәтмәләрне булдырмас өчен терапевтта тикшерү ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары үзләренең эш кабинетларын прививка кабинетына алыштырдылар. Алар арасында ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе баш табибының медицина бүлеге буенча урынбасары Антонина Панина да бар. Табиб сүзләренчә, гриппка каршы прививканы ул ел сайын ясата. Медицинские работники являются одной из самых уязвимых групп населения, потому что мы постоянно контактируем с пациентами с большим количеством, с большим потоком пациентов, и пациенты приходят не всегда с явными признаками вирусных инфекций. Медицина хезмәткәрләрен вакцинацияләү респиратор авыруларның эпидсезонына әзерлекнең төп элементларының берсе. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе хезмәткәрләре көн сайын дистәләгән пациентлар белән элемтәгә керә. Шуңа күрә прививка шәхси яклау гына түгел, ә һөнәри җаваплылык та булып тора. Каждый день в своей работе я сталкиваюсь с пациентами, которые либо переносят, либо болеют, либо могут переносить источники инфекции. Да? Естественно, это моя защита, как и для домашних моих людей, да, кто семья у меня есть, да, и также мое собственное здоровье. Быел аштамы көтелә, хәзерге вакытта эпидемиология хәл тотрыклы. Авыруның иң югары ноктасы ноябрь-февраль айларына туры килә. Шуңа күрә вакытыннан алда вакцинация үтәргә кирәк. В данный момент 3 вакцины есть. Это Ультрикс Квадрит 4-валентные и 2 3-валентные вакцины. Это Совигрипп и Флю-М. Вакцины абсолютно безопасны, являются инактивированными. То есть штамм гриппа там инактивирован. Медицина хезмәткәрләре искә төшергәнчә, вакцинация гриппны һәм аның авыр катлануларын профилактикалауның иң нәтиҗәләре һәм фәнни яктан исбатланган усулы. Хезмәткәрләрнең кимендә 75%-на прививка ясату, коллектив иммунитет формалаштырырга һәм авырулар күтәрелүе чорында өзлексез эшләүне тәэмин итәргә мөмкинлек бирәчәк. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Күптән көтелгән капиталь ремонт Чаллыда 7 мәгариф учреждениесендә туклану блоклары капиталь төзекләндерелде. Шул ук вакытта ашханәләр генә яңартылып калмыйча, яңа җиһазлар, җайланмалар, кирәк-яраклар сатып алынды. Бүген башкарма комитет хезмәткәрләре эшләрнең ничек башкарылуын, биналарның ничек үзгәрүен тикшерде. Алар белән безнең төшү төркеме дә булды. Пешекчеләр һәм ашхананың башка хезмәткәрләре хәзер уңайлы шартларда эшли ала. Аларга яңа җайланмалар сатып алынган. Бу максатларга 6,5 миллион сум акча юнәлдерелгән. Мәгариф учреждениесе директоры сүзләренчә, аеруча алар савыт-саба юу машинасы өчен шатлана. Искесе 50 ел хезмәт күрсәткән һәм аны алмаштырыр вакыт җиткән була инде. Вы знаете, что процесс приготовления пищи на 1400 человек, в нашей школе их 1400, это достаточно сложный процесс, посуду нужно помыть очень быстро, и наши подсобные рабочие очень, конечно, трудно справлялись с этим процессом со старой посудомоечной машиной. Шулай ук яңа җайланмалар арасында ипи кискеч, ризык кыздыру шкафы, 2 электр котелы, 4 плита табалар бар. Менә бу табада безнең пешә плов. Балалар көтеп алалар пловны. Бик тәмле була. 2 порция да сора булалар балалар.
Буларның барысында 19-нчы мәктәп хезмәткәрләре тикшерүчеләргә башкарма комитет хезмәткәрләренә күрсәттеләр. Ревизорлар арасында Чаллы мэры урынбасары Ирина Сагыйдуллина да бар иде. Ул белдергәнчә, шәһәрдә туклану блокларын төзекләндерү 2020 елда башланган. Шул вакыттан бирле 31 ашхана яңартылган. Все школы, надо сказать, что пищеблоки в школах преобразились. Это, конечно же, и дизайн школы, это светлые помещения с красивым дизайном, это новая мебель для приема пищи, это новое оборудование во всех пищеблоках. 7-нче, 8-нче, 19-нче, 25-нче, 27-нче, 34-нче, 60-нче мәктәпләрдә туклану блоклары яңартылган. Яңа уку елы башына аларның барысы да укучыларны кабул итәргә әзер булачак. Алина Сулейманова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бию майданы урынына комлык, йөрәкләрне өздерә торган музыка һәм күп санлы бүләкләр. Күңел радиостанциясе Сандали пляжы белән берлектә шәһәрдәшләр өчен зур бәйрәм оештырды. Анда конкурслар, бүләкләр, шулай ук татар эстрадасының популяр артистлары булды. Күңел пати дискотекасы берничә ел дәвамында уздырыла һәм инде шулда яшәүчеләрнең һәм шәһәр кунакларының күңеленә хуш килүче чара булып тора. Аны татар эстрадасының популяр җырчылары да түземсезлек белән көтә. Күңел пати дискотекасы ул берләштерә, таныштыра, бәлки кавыштырадыр да. Татар яшьләре җыела бирегә, җырлыйлар, бийләр, ялыкалар һәм иң мөһиме күңелле матур җәйне истә калдырырлык итеп узаталар. Кешеләрнең күп булуы күңел пати дискотекасының уңышлы булуы турында сөйли. Сәхнәдә алып баручыларны татар эстрадасының популяр җырчылары Гөлзада Илгиз Хасаншиннар, Илназ Гарипов, Иршат һәм Юлия Набиевлар, Рәдиф Зарипов һәм башкалар алмаштырды. Күңел радиосына зур рәхмәт, шундый форматта дискотекалар оештырган өчен һәм артистларны шулай даими рәвештә чакырып торганнар өчен. Мондый дискотекалар яшьләргә түгел, улларга да кирәк. Аларны яшәргә кирәк. Шуңа күрә күңел радиосы, шаулар молодцы. Мондай оештырулар да кирәк, чөнки яшьләргә ниндидер ул барыбер теге үз телендә булган дискотека, ул барыбер тәрбияле яшьләребезне шуңа уйланча алыныр кирәк әйбер. Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары шулай ук артистлар төн уртасына кадәр җырладылар һәм биеделәр. Барысында яхшы кәеф белән кайтып китте. Оештыручылар исә бу соңгы дискотека түгел дип вәгъдә иттеләр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина, сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. А теперь пункт 5. Колбаса варено-копченая московская 300 грамм 129,90. Компания «Толла». Металлопрокат и стройматериалы. Все для водоснабжения, отопления и канализации. Резка и рубка металла. Звоните 77 02 39.